Анкарада 13 сағат. Исәмсіз мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 28 июль дүшәмбе көн сез турыдан туры эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырыгын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ышылынан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey вот East радио каналыннан тапшырыла. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче чирәге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye avazı dolkunlarında соңгы хәбәрләр. Türkiye илбашы Recep Tayyip Erdoğan белән Франция дәүләт башлыгы Эммануэль Макрон Газада начарайган гуманитар кризисны һәм төбәктә тынычлык өметләрен кузгаткан телефон сөйләшүен уздырды. Сөйләшү турындагы белдерү Төркия илбашы идарәсеннән ясалды. Якшәмбе көнне үткәрелгән сөйләшүдә Эрдоğan Газадагы начарайган шартлардан тирән борчылу хис итүен белдереп, халыкара җәмәгатьчелекнең тиз рәвештә катнашуының зарурлыгына басмасыды. Газадагы гуманитар вазгыять начарая бара дип әйтүче Эрдоğan, халыкара җәмәгатьчелек хәзер үк шешелеш өчен чаралар күрергә тиеш диде. Эрдоğan моннан тыш Израиль-Фәлестин тарткылашуының узун вакытта шешелеш белән бетерелүенең зарурлыгын тәкрарлап, Израиль белән Фәлестин арасындагы бәрелеш бетерелергә тиеш һәм төбәктәге даими тынычлык өчен ике дәүләтле шешелеш шарт дип әйтте. Төркия лидеры бу уңайдан Франциянең Фәлестинне дәүләт буларак тану карарында канәгатьлек белән каршылавын белдерде һәм Макронны шушы адымы өчен тәбрик итте. Франциянең карары дөнья күләмендә Фәлестин яклы даирәләре тарафыннан да уңай каршыланды. Макрон атна кичен пәнҗешәмбе көнне ясаган белдерүендә Парижның сентябрь аенда Берләшкән Милләтләр Оешмасы Гомум шурасы Генераль Ассамблеясы вакытында Фәлестинне рәсми буларак таныячагын игълан иткән иде. Франция дөньяның иң зур алга киткән икътисадлардан торган G7 төркеменә әгъзасы буларак Фәлестинне танаган беренче ил булачак. Хәзергә чаклы Берләшкән Милләтләр Оешмасына әгъза 193 дәүләттән 147се Фәлестинне рәсми буларак таныган. Франция тышкы эшләр министрлыгының X платформасыннан уртаклашылган язмасында Франция Фәлестин дәүләтен танырга әзерләнгәндә Израиль дәүләтенең Франция тарафыннан 1949 елның 24 гыйнвар көнне танылуын истә тотыйк дип әйтелде. Бу адым Израильнең 2023 елның 7 октябрьнән бирле Газада дәвам итүче һөҗүмнәре вакытында ясалды. Бу һөҗүмнәрдә күбесе хатын-кыз һәм балалардан торган якынча 60 мең фәлестинлеләрнең гомере өзелде. Газаның сәламәтлек саклау системасы җимерелде һәм җитди азык-төлек проблемалары барлыкка килде. Үрдүн, Иордания һәм изге җирләрдәге евангелист Лютеран чиркәве Израильнең Газадагы камалашын кискен рәвештә гаепләп, ачлыкны корал итеп кулланган Израильнең Фәлестиннәргә карата этник чистартуны тизәтергә тырышуын алга сөрде. Епископ Сани Ибрахим Азар айлар буе хөкем сөргән камалыш аркасында гуманитар ярдәмнәрнең зур күләмдә тоткарлануын һәм дөньяның масса күләм ачлыкка шаһит булуын белдерде. Ярдәмнәрнең бары куркыныч тарату урыннарыннан шикләнгән микътарда ирешелүен искәртүче Азар һәр 5 баладан берсе җитди җитәрсез туклану алдында тора һәм 113 фәлестинне шу 81 бала ачлыктан үлде. Булардан дистәләгән кеше бары тик соңгы көннәрдә генә гомере өзелүчеләр дип әйтте. Кризисны кире кайталмаслык нуктада кеше кулы белән тутырылган кытлык буларак бәйләүче Азар хөкүмәтләрне, дини лидерларны һәм халыкара оешмаларны тавышсыз калмаска, камалашның гамәлдән чыгару, ярдәмнәрнең куркынычсыз рәвештә җиткерелүенең тәэмин итү һәм хәзер үк атны туктатуның игълан ителү өчен чаралар күрергә чакырды.
Türkiye ovazı dolkunlarında soңғы haberler тыңлайсыз. Газы өстендәге басымнар артканда Англия баш министры Стейрмер ашыгыч кабинет җыелышын үткәрәчәк. Җилле матбугатта чыккан хәбәрләргә күрә, Англия баш министры Кейр Стейрмер геноцидчы Израиль камалышы астындагы Газада арткан кризисны сөйләшү өчен бу атнада ашыгыч кабинет җыелышын уздырачак. Парламентның җәйге ялга керүенә карамастан узачак җыелыш хөкүмәтнең Филистин дәүләтен тануу юнәлешендәге басымда арткан чорда үткәрелә. Стейрмердән моннан тыш Шотландиядә АКШ илбашы Дональд Трамп белән очрашу һәм Ак йортны Израильгә карата тагын да катырак позициядә торырга чакыруы көтелә. БМОның иң югары дәрәҗәле гуманитар ярдәм вазифалысы Газада тизләнгән гуманитар фәлакәт мәсьәләсендә кисәтте. Гомум сәркәтепнең гуманитар эшләрдән җаваплы урынбасары һәм Рәттән тыш хәлләр ярдәм координаторы Том Флетчер һәр 3 кешедән берсенең көннәр буе ашамавын һәм балаларның җитди азык-төлек кытлыгы аркасында эреп бетүен әйтте. Израильнең бер атналык ярдәмне арттыру карарына карамастан, ачлыкны тоткарлау өчен зур микътарда ярдәмгә ихтыяҗ булуын белдерде. Сүриядә Әсәдтән соңгы чорда беренче парламент сайлауы сентябрь аенда үткәреләчәк. Сүриядә яңа җитәкчелек чорында беренче парламент сайлауының 15-20 сентябрь көннәрендә үткәрелү планлаштырыла. Илнең югары сайлау комитеты Сүрия җәмгыятенең төрле катламнары белән үткәргән киңәшмәләрдән соң вакытлы сайлау канунындагы мөһим үзгәрешләр турында мәгълүмат бирү өчен Илбашы Әхмәд Шара белән күрешеп сөйләште. Шара сайлауның бөтен Сүрия вилаятларында үткәрелүенең мөһимлегенә басым ясады һәм бөтен сүриялеләр каршы чыккан җир бүленүе, территориаль бүленеш фикерен кире какты. Зеленский Авропа бөлегенең чакыруыннан соң коррупция белән көрәш оешмаларына карата тиз рәвештә чаралар күреләчәген җиткерде. Авропа комиссиясе башлыгы Урсула фон дер Лейн Украина илбашы Володимир Зеленскийне коррупциягә каршы көрәш алып баручы бәйсез оешмаларны якларга чакырды. Фон дер Лейн X аккаунтыннан уртаклашкан язмасында Украина Авропа юлында хәзердән үк бик күп уңышка иреште дип әйтте һәм шушы нык нигезләр өстендә салынуының һәм Украинаның хукук өстенлегенең нигез ташлары булган коррупциягә каршы көрәш алып баручы бәйсез оешмаларның саклап калынуының зарурлыгын искәртеп узды. Шул вакытта Украина лидеры шушы оешмаларны яклаучы кануннарның беренче көн эчендә кабул ителә алачагын җиткерде. АКШ һәм Авропа берлеге авыр сөйләшүләрдән соң сәүдә килешүен имзалады. АКШ илбашы Дональд Трамп Авропа комиссиясе башлыгы Урсула фон дер Лейн белән Шотландиядә үткәргән сөйләшүдән соң ясаган белдерүендә АКШ белән Авропа берлегенең айлар буе хөкем сөргән билгесезлекне бетергән сәүдә килешүенә ирешүен әйтте. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Мен еллыкның беренче ширеге. Бер 1987 елдан бирле Фәлестин халкы өчен хәрби һәм сәяси көрәш алып барган Хамасның сәяси бюро җитәкчесе Исмаил Хания 2024 елның 31 июль көнне Иран башкасы Тәһранда сирәк очратыла торган һөҗүм нәтиҗәсендә гомерен югалтты. Иранның яңа илбашы Мәсүд Пезешкиянның ант итү тантанасы өчен Тәһранга киткән һәм инкыйлаб сакчылары контролендагы хәрби курылмада кунак итергән Ханияга каршы Израиль тарафыннан оештырылган дрон һөҗүме Израильнең Иран эчендәге йогынтысын тагын бер кат күрсәтте. Тәһран җитәкчелегеннән ясалган белдерүдә Ханияның тән сакчылары белән бергә урнашкан йортка Израильгә караган кораллы дрон белән һөҗүм ителүе, Хания белән бер тән сакчысының һәлак булуы әйтелде. 2018 елдан бирле Катарда гомер иткән һәм Хамасның
7 октябрь hücumlarından soň Izrailning iň mühim tämeklери arasına kirtilgen İsmail Hanyanyň ötürülügi töbekde ýaňa kırıslyk güç gullanyw dolkunyna da ýol açdy. Türkiye'de 2002 yılının 3 avgustunda ölüm cezası gamelden çıkarıldı. Avrupa böllegine Ohan Borusha kısalarında kabul edilgen karar bilen 1984 yıldan beri gameli olarak kullanılmagan ölüm cezası soğuş hem yakınlaşıp gelişi soğuş korkunuşu vakitinde kılıngan cinayetlerden kala Türkiye'nin ceza sistemasından çıkarıldı. İrlandiya Azatlyk Uyuşması hem İngiliz hökümetinin 1998 yılda hayırlı jüňga kelişiwine kol koyuwy hem İran'ın 2005 yılda kural taşlawyndan soň İngiliz armiýasy 2007 yılının 31 iyul günü iň uzak wagtly harbiy operasiýasyny tügelläwini bildirdi. 1969 yıldan beri Tönýek İrlandiýadagy separatist uyuşmalarga karşı kuraş alyp bargan İngiliz gaskeri 38 yıldan soň operasiýalaryny toktatyp uramlardan çekindi. Pakistan armiýasynyň 1950 yıllardan beri il jedekçiligine katışuwynyň soňky misaly ýaňa 1000 ýyllyk aldynda kowatlandy. Gumum ştab başlygy Pervez Musharraf liderligindeği gasker 1999 ýylda Nawaz Şerif hökümetini berip düşürdi. Lekin bu soňky tönterilişde Pakistanga toturklylyk getirmedi. Musharraf 2008 yılda wazifasyndan ketkenden soň ilde başlangan siyasi haus bu ýyly Pakistan ýogary mahkemesi kabul etken karar bilen iň ýogary noktasyna jetdi. 2017 yılının 28 iyul günde ýogary mahkeme korrupsiýada gaýplegen baş minister Nawaz Şerifni 10 ýylga türmege häkim etkenden soň hem wazifasyndan aldy hem de gymyr boýuna siyasi işenlik alyp baruwyn tydy. Bir ýyldan soň ötkerilgen soýlawny jeňgen oppozisiýa lideri Imran Khan ise 4 ýyldan soň Pakistan parlamentinde ötkerilgen ışanyş votumunda oňaşsızlykka duçar boldy hem wazifasyndan giderge mejbur boldy. İmran Han'ın 5 yıl boyu siyasi işenlikte katnaşuwynyň tyýylygy hem kolga alındyğı ise Pakistan'ın kapat siyasi tutursuzlukka eterilüğüne hem günler boyu devam etken uram jeýinlaryna sebep boldy. Paraguay başkalası Asunciónda 2004 yılının 1 avgust günü Söwde özeginde şykkan ýangyn fajiga bilen tügellendi. 396 kişinin ýanyp hem boğulup ölüne, ýakynça 400 kişinin ise jerahatlanýawyna sebep bolgan ýangyn Söwde özekleriniň korkunçsuzlygy problemasyny kabat gün tertibine getirdi. Ýangynyň Söwde özegindägi bir marketde çygywy, market hojalarynyň urlaşyny tutkarlaw üçin market eşiklerini ýabuwynyň, işte kalgan klientlarynyň zor ölüşiniň ölümine sebep boluwy tekşuw netijesinde bilgilendi. Sovetler Birligindägi siyasi bosumlarynyň simwolu bolup sanalgan ýazgıçy Aleksandr Solzhenitsyn 2008 ýylynyň 3 avgust günü 90 ýaşynda wafat boldy. Bir gaskeri olarak Ikinci Bütün Dünya Soğuşunda katnaşkan fakat 1942 ýylda ol şakdagy Sovet lideri Stalinni tanqidlegen üçin türmege oturtulgan hem gymyrynyň zor ölüşin türmede hem sürgünde uzdurgan. Vatandaşlyktan çygarylgan Solzhenitsyn siyasi tutkunlar tutulgan
Гулаг архипелагын аңлаткан 3 томлык китабы белән дөнья күләмендә дан шөһрәткә ия булды. 1970 елда Нобель әдәбият бүләгенә лаек булган, ләкин бүләген 4 елдан соң ала алган һәм 1990 елда яңадан ватандашлык хукукы бирелгән Солженицынның бик күп телгә тәрҗемә ителгән әсәрләре Советлар Берлегендә коммунизмның җимерелүендә мөһим роль уйнады. Мен еллыкның беренче ширеге. Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең язмасына нигезләнеп әзерләнгән Төрки дөньяның йолдызлары исемле тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында Сәйид Баттал Газый Солтан турында сүз алып барырбыз. Төркия тарихы битләрендә шактый батыр бар, ләкин Баттал Газый төрек халкының йөрәгендә аерым урын алып тора. Ул кыюлык һәм инануны берләштергән, кылычы белән дошманга курку салган, иман тулы тавышы белән күңелләргә өмет биргән лидер буларак телгә алына. Византия диварларында җилфердәгән байрактан алып Анадолуның авыл мәйданнарына кадәр аңлатылучы риваятләргә кадәр сузылучы хикәясе бүгендә төрек рухының азыгы булып тора. Баттал Газый чыгышы белән бер төрек егете. Тарихчылар Мәхмәт Өндәр һәм Вахби Җәм Ашкун белән беррәттән күп кенә язучы һәм тикшеренүче Баттал Газыйның Хорасанны төрек гаиләсеннән булуын билгеләп уза. Яшьли ислам армияләренә кушылган бу егет Византиягә каршы алып барылган сәфәрләрдә батырлыгы һәм җитәкче сәләте белән дан казана. Ул вакыттагы Габбаси хакимияте астында аеруча Самарра шәһәрендә чыгышы белән төрек булган гаскәри һәм җитәкчеләрнең тәэсире арта барганда, Баттал Газый да төрек халкының бу армияләрдәге үсешен гәүдәләндергән алдынгы җитәкчеләрдән берсе була. Ислам байрагы астында Византия ныгытмаларына сәфәрләр оештырып, иман юлында кылыч күтәргән Газый буларак исеме һәр җирдә ишетелгән. Еллар узу белән Баттал Газый образын төрек халкы үзенең милли рухына куша. Анадолуның угыз буыннары өчен Баттал Газый төрек ислам герой шәхесенең гәүдәләнеше. Төрекләр аның исеменә Газый дәрәҗәсен өстәп, аны Сәйид Баттал Газый итеп данладылар. Гасырлар буе Сәйид Баттал Газый төрек милләте хәтерендә онытылмас батыр җитәкче буларак яшәп килде. Суфи төрекмән җәмгыятьләре арасында аның чыгышы белән төрекмән булуына ышанылган. Хәзер Баттал Газый һәм әүлия сыйфатларын үзендә җыйган каһарман буларак кабул ителә. Баттал Газыйның риваяткә әйләнгән батырлык юлы аеруча Анадолу җирләрендә тирән из калдырган. Риваятләргә караганда Баттал Малатия сәрдары Хөсәйн Газыйның улы. Ул чорда Малатия Византия ишегенә якын урнашкан ислам биллеге үзәге иде. Баттал Газый нәкъ менә шул җирләрдә яшьли дин өчен көрәш рухы белән үскән. Гомере буе Малатия һәм тирә-ягын үзәк итеп Кайсери, Әнкара, Иске шәһәр якларында Византия гаскәриләренә каршы сәфәрләр оештырган. Шулай итеп Анадолу җиренең төрек исламлашуында роль уйнаган. Баттал Газый төрек халкы хәтерендә кылыч иясе һәм күңел яулаучы шәхес буларак истә калган. Аны аңлатучы Батталнамә кебек дастаннар бер яктан дин өчен көрәшү дулкынын, икенче яктан изге рухи дөньяны берләштерәләр. Баттал Газый бу риваятләрдә ислам өчен көрәшкән батыр буларак телгә алына. Гомерен дин өчен Византия биләренә каршы көрәшүгә, исламны таратуга багышлый. Баттал Газый дастанында аның
кәфирләргә курку салуы, дошман ныгытмаларын кайчак кылышы белән кайчак зихене һәм хәйләсе ярдәмендә кулга төшерүе әйтелә. Чыганаклар чыннан да Баттал Газыйны ул вакыттагы христиан Византия көчләренә кыткы салган, ныгытма һәм шәһәрләрен көч кулланып яисә акыллы ысуллар белән җиңеп алган бер мөҗаһид буларак сүрәтли. Баттал Газый кылыч тоткан сугышчы гына түгел, ул шул ук вакытта гыйлем иясе дә. Дини белем алган, мәчет көрсиендә Коръән укып, хадис аңлатканда моңлы тавышы белән тыңлаучыларның күңелен яулаган. Аның шәхесе борынгы төрек батыры идеалының ислам иманы белән берләшкән рәвеше. Шуңа күрә төрек ислам дөньясы аны батыр гына түгел, шулай ук Аллаһ юлында йөргән дәрвиш буларак та кабул иткән. Баттал Газый дастаны Анадолу җирләрендә барлыкка килгән дини хикәяви каһарманлык әсәрләренең беренчесе һәм үрнәге буларак кабул ителә. 13нче гасырда язмага төшерелгән Баттал намә Баттал Газыйның изге исемен генә саклап калмаган, үзеннән соң килгән дастаннарга да юнәлеш күрсәткән. Данышмәнд намә, Салтук намә, Хамза намә кебек соңрак барлыкка килгән күп кенә дастан һәм риваятләрнең күбесе Баттал Газый салган юлдан барган, аның рухын үзендә чагылдырган. Нәкъ шушы тәэсир нәтиҗәсендә Баттал Газый исеме Урта Азиядан алып Балкан җирләренә кадәр сузылган киң географиядә сугышчыларның изге яуклаучысы, әүлияләрнең җитәкчесенә әйләнә. Аның көрәше һәм шәхесе күп әсәрләрдә яшәп килгән, санап бетергесез хикәягә илһам биргән. Баттал Газый төрекләрнең батырлыгын, иманын һәм ватанга булган мәхәббәтен гәүдәләндергән. Византия ныгытмаларының диварлары астында курыкмыйча сугышкан бу каһарман шулай ук Анадолу җиренең рухи җиңеп алучысы буларак та күңелләрне яулаган. Аның дастан кебек узган гомере чынлыкта төрек халкы бу җирләрдә 1000 ел дәвамында алып барган көрәшенең кыскача нәтиҗәсе, кылыч белән җиңү һәм йөрәкләрне яулау. Бүгенге көндә Баттал Газый рухы төрек ислам җәмгыятьләре хәтерендә яши. Бер илдә патшалык кору гына түгел, ә ул халыкның йөрәген яулау да чын гаскәри эше. Баттал Газый кылыч һәм дугалар белән җирләрне дә, йөрәкләрне дә яулап алган каһарман. Хөрмәтле тыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуа Чипәкнең язмасына нигезләнеп әзерләнгән тапшыру тезмәбезнең киләсе чыгарылышында күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.